Бу көннәрдә радиодан иң күп соралган һәм иң еш яңгырый торган җырларның берсе Сағындыра, сағындыра, қайтмай тұрсам ауылыма, қайта сиңа балақайым, хәйләр нишек ауыл қайым. Хайырлы иртә! Хайырлы иртә, хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә кунакта матур җырлы гаилә Ризат, Зинира Рамазановлар. Хайырлы көн сезгә. Хайырлы көн. Әйе, менә бу көннәрдә барыбыз да түземсезлек белән нәкъ менә шушы авыл кайым җырын кили май бәйрәмнәре җитүен көтәбез. Сез дә шулайдыр, әйеме? Бездә инде итне шашыкка куян алып куйырга, әтигә инде мунчаны әйбәтләп җыештырып куйдың, анда чабынырга миллекләр ничек анда чыршылар әйбәтләр әзерләп куйдыңмы дип май бәйрәмен көтәбез, мәш китереп. Әле бакчада эшләп булмый, шуңа күрә. Алайда орлыклар алып куйдык, бит. Әйе, менә сезнең иҗатыгызны карап баручылар әлбәттә инде бик яхшы белә дип уйлыйм. Кемнәрдер инде ял вакытында чит илгә китәргә ашыкса, сез һәр вакыт авылны сайлыйсыз. Я Сабага кайтып китәсез сез, я Башкортстанга. Авыл җанлы димәгәйме? Соңгы арада Башкортстанга күбрәк кайтабыз шул. Ярар инде. Юк, дөрестән дә Казанда да инде атна ахыры булса теге бары мунчасын керәсе килә, авылда әтиә нигезрәк булышасы килә. Бары кайткан саен шунда итен бәрәңгесен төяп җибәрәләр. Аллага шөкер әйбит. Буш килмибез дигән. дигән. Буш килмисең, шуңа күрә кайтасы гына килеп тора. Исән чакта әле кайтырга тырышабыз. Яшәсеннәр генә, исән сагына була күрсеннәр. Мин теге Зинира әйтәдәген, Ризатты соляркасына күпме кирәк, тегесенә ерак бит инде. Ерак бит инде, 700 километр Башкортстан. Әйтәм, Зинира шушы капка төбендә. Минем бабай инде, Зинираның әтисе, иртәнге 5 минут теге безгә эштән соң кайтып керәбез инде, теге иртә белән анда 2 сәгать алда бит инде. Иртәнге 5 минут, иртәнге 6 мин кайтышка менә капка теге автоматик шикелле байтырып ачылып, машина килеп керә. Аннан соң затып калалар. Әйтәм, менә шушылар безне әле затып калганда, әйтәм, ничек инде кайтмыйсың? Ул 9 сәгать, ул 800 километр мәйтәм, арамын инде, шип ходибез да кайтабыз. Әйе, бутербродлар ясыйбыз дагы, Зинира тәмләп кофелар салып термоска, теге батонга дип әйтәң яңа пешкән ипигә сырлар, колбасалар куеп, алар йоклар, мин шик кофелар эчеп рәхәтләнеп төнлә белән кайтам, бер машина юк. Әйе. Менә шулай әти-әниләр исән чакталарның кадерләрен белеп, әлбәттә инде туган нигезгә, туган йортка кайтырга язсын. Һәм инде сез балаларыгызны шулай үстерәсездер, әйеме? Әйе, алар да бик яратып инде безнең әле Рияз кешерәк. Айгизе дә инде бик ярата. Әле ул мал туарларны да бик ярата. Әниләр белән маллар карап, аларга ризыклар салып, һәрберсенең исемен белә улаймы, монсы Миләш, монсы кем, һәрберсенең исемнәрен белеп, һәр вакытны йортта йөри, әниләр янында мохарган вакытта да, шуңа авылга да атна сайын ашкынып кайтабыз. Зинира Ризат, менә сезнең җырларыгыз тамашачыга тәкъдим ителү белән хитка әйләнә. Уңышның сыры нәрсәдә икән? Яхшы мужикта. Шарап. Белмим инде, үзе шулай теге килеп чыга инде, ул теге ашаган, белми тураган белә ди. Әлбәттә аның астында күпме хезмәт ята, күпме хезмәтләр, тырышлык, шуңа күрә тамашачы шулай якын итү безнең өчен зур дәрәҗә инде ул. Чөнки без тамашачы кабул иткәч, үзенең тамашачың сине күтәреп алгач, шуңа да зур бәхет юктыр инде. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Шулай да менә ни өчен дип уйлыйсыз? Ни өчен дип уйлыйбыз? Яхшы. Авторларга бик зур рәхмәт. Айдар Темирбаев белән эшлибез, Илдар Нигъманов белән эшлибез, күп композиторлар белән эшлибез. Алар безгә теге хәзер шушы 5 ел эшләү дәверендә нинди җыр кирәк, нинди стилистика кирәк. Яхшы аранжировщик бар, анда Марат Мухин, Адель Хамзин, бөтенесе белән эшлибез. Уже теге коллектив шулай тупланылды, уже безгә нәрсә кирәк икәнен беләләр. Зинира костюмын тектерә, мин концерт кая куелабыз, кая кунабыз, нәрсә ашыйбыз. Шуңа күрә теге уже учетка куелган эшнең нәтиҗәсе шулайдыр инде, гаилә белән бергә булып эшләү, теге бер гаилә тенденция шуңа яхшы буладыр дип уйлыйбыз инде. Үзебез дә алай менә белмибез именно 100% уңышлы нәрсә икәнен, Аллаһ Тәгаләнең ярдәме әлбәттә күп бардыр инде. Хәзер инде концерт сезоны ябылды, ләкин инде көзгә таба сезнең концертларыгызны көтәбез. Сентябрьнең 18-ннән декабрьнең 15-нә кадәр 86 концерт төзеп куйдык. Монда Башкортстан, Казанда 3 көн ноябрьдә була бирсә, үзебез дә инде 2 ел шушы концертлар булмагач дип әйтик, без бәпи үстердек бит инде менә. Тик ятмадык дигән коронавируста. Тик ятмадык. 12 майда малайга менә Риязга 1 яшь була бирсә, һәм инде 1 яшын тутырып, әнине пенсиягә чыгарып, көз җыеп, бездән алып күзәшеп китәбез. Эшлисе килә, сагындырды. Концертларны сагындык. Күптән түгел менә сез клип төшердегез. Нинди җырга икән ул?
Ул җырыбыз бүгенге көндә интернет шелтерінде юк. Юк әле, біз аны инде клип белән чыгарабыз. ул җырның исемен әйтергә кирәкме, юкмы инде? Сер булып Сер булып калсын, ну. Син үзеңә генә шымган әйттең. Юк, саубуллашык дип аталган, сер булып калмасын инде. Бүгенге көндә җәмгыятьтә нинди проблемалар бар, шушы ук менә авыртулар булып алды бит инде, югалтулар. Бүген кеше бар, иртәгә юк. 3 көнлек дөнья дибез, 3 көнлек дөнья түгел, 1 көнлек дөнья. Кеше белән күрешкәндә теге, менә ула тагын күрешү түгел, көнендә әйтә сүзен әйтеп, теге саубулашып кал дигән шикелле. Без инде саубулашмыйк, ләкин шундыйрак теге мәхәббәттән тыш, шундыйрак тема менә Айдар абый безгә тәкъдим итеп карады. Безгә ошады, чөнки теге җырчының дагы менә өстәлдә бит инде 3 төрле салат, бәлеш, аш торса, өстәл матурак күренә инде. Җырчының да багажында теге мәхәббәт җырлардан гына тыш, шундый әзрәк фәлсәфи җырлар да булса, безгә шулай теге Ничек кабул итеп алдыгыз бу җырны? Ошады? Ошады. Айдар абый язып җибәрде, без как раз Уфага барайык, тыңладык та, мәйтәм безнеке бу. Аранжировкасын эшләтеп, менә ул җыр инде теге аны музыка белән түгел, клип белән бергә ул халыкка күбрәк үтемлерәк булыр дип уйлыйм. Демәк, алга таба әле без Ризат Зинира Рамазановлар башкаруында менә шундый фәлсәфи җырлар да ишетә алачакбыз дигән сүз инде. Безнең тапшыруыбызның исеме Хәерле көн дип атала. Менә сезнең гаиләгездә көн ничек башлана? Без дөресен әйткәндә бүгенге көндә бәләкәй малай булгач бик төннәрне йокламый, без эштә генә йокларга ятабыз. Мен кырсаклы вакытны без һәр вакытны теге эштән туктамадык, 9 ай буена һәр вакытны концертларда, мәҗлесләрдә булдык. Әллә шуңа күрәме, шуңа күрә ул безнең көндез күбрәк йоклый, төнне йокламый. Без шуңа күрә хәзер теге төннең буе әзрәк рияз белән, көндез инде икән ай изәне мәктәпкә итәбез иде. Әнисе уята, чәчләрен үреп, ашарына тутыра да, мин алып киттем, мәктәпкә калдырам. Шуннан эшләр булмаганда баланы уртага куябыз да икебез дә шапып торабыз. Унларга хәлек. Уннан торгач уже инде теге боткалар ашап, шу эшләр белән чыгып китәбез. Мин рәсеме башка төрле җавап көткән идем сездән. Безнең иртәбез башлана, тәмле һәм кыйммактан, бүген дә сине йокыңнан. Зинере уяткан. Нәбит, бер кәфите үпкәннән. Үпкәннән башлана. Бер кәфите үпкәннән башлана сезнең хәерле иртәгез. Төн йокысын йокамагач бик ушасы килмеш. Хәзер 2 бала булгач. Үмеш уны тулды хәзер. Тормыш басты. Тормыш яме нәрсәдә сезнең өчен? Тормыш яме мәхәббәттәдер инде менә шундый гадилектә катталандырмаска кирәк. Теге матур итеп яшәргә кирәк. Җиңелрәк карарга кирәк әзрәк теге. Без тез генә ашуанышсак та бер-беребезгә сөйләшмәй, аралашмый йөри алмыйбыз. Ризатта инде теге килеп шаяртып, мин әзрәк ашуанып китсәм, менә шуның өчен хәзер ашуланып, кәефсез йөрисең инде. Әйдә инде бер көнлек дөнья бит инде алай итеп, теге әрләшеп нитмик, бер-беребезгә андай уч тотмыйк дип, ул сразу мине кире борып алып китә. Мәхәббәттә, рәхәтлектә теге тормышның ямен табылды. Хәзер гаилә, теге балаларда тормыш мәхәббәттә яратып, яратылып яшәргә насыйп сезгә Аллаһ Тәгалә без. Бик зур рәхмәт бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен, шундый күтәренке, кәеф белән икәнегез өчен безнең тамашачыларыбызга. Рәхмәт. Үзегезгә бик зур рәхмәт.